Ренат абый, хәерле көннәр. Менә үзегез белән таныштырып китегез әле. Менә мин гомер буе колхозда эшләгән кеше, туганнан бирле әти белән башта комбайнер булып, аннары үзем тракторда Беларуста 27 ел эшләп, аннан соң элекке вакытта колхозда комиссия бар иде бит, шулар белән эшләп, шунда елларны колхозның паркына куйдылар, парк, заводклап, эшне алып, кай вакытта ГТМ да миңа кала торган иде. Шулай итеп яшәдек соңгы хәтле. Пенсиягә чыккач тагын 2 ел эшләп алдым. Сәламәтлек какшау сәбәпле, аннан соң инде эшне ташладым. Хәзер көнне ялда, менә шулай итеп йөрибез. Район газетасын күптәннән яздырасыз. Район газетасын инде башлангычта укыганнан башлап 59-60 елларда мин инде уларда җиңе байрагы юга инде. Кызыкны турысыратада булатырып инде булалар инде ул. Принтер уйната башлалар бит, ләшә хәбәрләрне яздырган кешеләргә. Менә мин дә бер үземне сынап карыйм әле, бәхетле дип килеп кердем әле. Менә рәхмәт сезгә, таныштырдыгыз, күрсәттегез үзегезнең биналарны. Менә әле бу бинаны күргән ябыя беренче мәртәбә якмасын.